гәҗит килгән. Бу бит минем яраткан көмеш кыңгыравым. Көмеш кыңгырауның соңгы санына күзәтү ясыйм әле. Монда мин дә кергәнмен бит. Эш бетмәс. Яраткан гәҗитемне укып алыйм әле. Гәҗит искиткеч. Балалар тарафыннан язылган мәкаләләр, шигырьләр, әйтемнәр, хикәяләр барысы да урын алган. Хәтта тиз рецептлар да монда бар икән. Булды. Бүген кичке ашка нәрсә пешерәсен уйлап тормыйм. Көмеш кыңгырау барысы да безнең өчен уйлап куйган. Көмеш кыңгырауның дуслары искиткеч күп. Мин дә алар арасында урын алуым белән шиксез горурланам. Яраткан гәҗитемдә язмаларым, шигырьләрем һәр даим урын алып тора. Дуслар, мин дә сезне Көмеш кыңгырауның якын дусты булырга чакырам. Газетабызга язылыгыз. Дус булыйк, бердәм булыйк.